Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 17 май, сишәмбе. Мен Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме безнең белән булган тамашачыларга күтәренке кәеф, матур, файдалы көн теләп калабыз. Бүгенге көннең тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калганын алдагы минутта карап белербез. Бүген халыкара электронлы һәм информацион җәмгыять көне. Бу барлык программистлар, веб-дизайнерлар, интернет-ресурс мөхәррирләре һәм информацион технологиялар өлкәсендә эшләүчеләрнең һөнәри бәйрәмнәре. Информацион технологиялар аркасында цивилизациянең күп кенә өлкәләре кискен алгарыш кичерә. 1861 елның 17 маенда Лондонда беренче тапкыр төсле фоторәсем күрсәтелә. Джеймс Максвеллның эшен тамашачылар төрлечә кабул итә, ләкин фотосәнгатьнең үз эшенә бер адым булуы барысы өчен дә ачык була. 90 ел элек 1928 елның 17 маенда Амстердамда 9-нчы Олимпия уеннары ачыла. Нидерландта узган ярышларда 46 илдән 3014 спортчы катнаша. Биредә беренче тапкыр Олимпия уты кабызыла. Тапшырубызны язучы Рабит Батулла дәвам итеп, танылган драматург, режиссер һәм актер Кәрим Тинчуринның яркәнханәсендә сакланган хәзинәләр белән таныштырып китә. Ассаламу алейкум, исән сауларымсыз, хөрмәтле туганнар. Татар йөзе. Ул татар йөзе дигән мәгънәдә татарның чырае, шәһрәсе генә түгел, ә гомумән гамәле, татарның шәхесләре, татарның мәшһүр шәхесләре, атаклы хәрби хезмәткәрләре, шагыйрьләре һәм башка мәшһүр кешеләр турында сөйләргә тиеш булабыз без. Инде бүгенге көн Тинчуринның архивына башлана. Менә ядкархана дип әйтәм мин аны архивны. Аның ядкарханасы менә бу фотолары миндә саклана. Бер өлеше Татар дәүләт академия театрында, икенче өлеше Тинчурин театрында, өченче өлеше миндә сакланган фотолар. Мин шуларга аңлатмалар беріп китәрмен. Менә минем алда берничә шәхеснең фотосы ята, алар барысы да Тинчурин архивында сакланган. Тинчурин архивын Заһидә ханым Тинчурина саклаган, күз карасы кебек итеп. Инде минем балдыз белән хатыным аны бик озак карап тордылар, берничә ел, 4 ел буена. Ул үләр алдыннан архивын миңа ышанып тапшырды. Мин мондагы фотоларны киләчәктә Тинчурин театрына тапшырачакмын. Хәзергә менә файдаланам, чөнки минем алда Тинчурин турында китап чыгарасым бар. Менә иң беренче фото, кулга эләккән фото бу гаҗәп дәрәҗәдә истигъдатлы, ягъни талантлы, сәләтле ике шәхесне, татарның ике бөек шәхесен сурәтли. Анда утырган Сәгыйть Рәимов шагыйрь, бик популяр шагыйрь ул вакытта. Һәм икенчесе Зәйни Султанов. Бу Әстерханда төшкән фото, Әстерхан фотосы. Сулдан уңга Сәгыйть Рәимов, уңдагысы Зәйни Султанов. Сәгыйть Рәимов иртә үлеп китә, ул 1926 елда вафат була, туберкулездан вафат була, ләкин аның калдырган мирасы да бик зур түгел, дәрднемәтнеке кебек. Бер китап зур томда чыгарылып, ләкин Сәгыйть Рәимов шул кадәр алга чыга ки, Тукайлар, Токташлар, дәрдмәндләр, Сәгыйть Рәимовләр дип санап китәбез. Чөнки бу теге менә шушы талантлылар төркеменә 5 бармакка кергән шагыйрьләрнең берсе. Әйтик, аның бер шигыре дөнья куптара татар әдәбиятында. Мин дисәм, миңа бик зур көч керә. Аллалар, патшалар, шаһлар булалар бер чүп кенә ди. Менә бу инде шартлау уята. Аллалар чүп кенә. Менә шуңа бәйләнәләр мөселманнар, бүгенге көндә дә кабул итеп бетерәлмиләр Сәгыйть Рәимовның иҗатын. Бит Сәгыйть Рәимов Алла дими. Алла берәү генә. Аллалар ди бит. Ягъни путлар, ташсыннар, Алла итеп теге табына торган бит һәйкәлләр турында сүз бара. Сәгыйть Рәимов Алланы инкар итми бу очракта, бу шигырендә. Аллалар, шаһлар булалар чүп кенә ди. Менә шушындый шагыйрьнең рәсемен сез күреп калыгыз.
аның шул кадәр име шәһрәсе, ягъни чырае шул кадәр матур, йөзе шул кадәр матур. Ул шул кадәр матур сөйләшә торган кеше белән Әкый Сәмбәт хатирәләрендән язып алдым мин моны. Зәйни Солтанов, ул актер, бөек актер. Әстерханда туган, 1952 елда Казанда җирләнгән. Менә сез аны уң яктан күрәсез. Сезнең яктан караганда. Ул режиссер, ул тәрҗемәче, ул шаккаткыч шәхес. Урыннары җәннәттә булсын. Без туры эфирда эшлибез. Барыгызга да хәерле матур көннәр теләп дәвам итәбез. 21 май шимбә көне Галиәскәр Камал театр тамашачыларга яңа спектакль тәкъдим итә. Көннең сайлап алыну очраклыгына түгел. Моның серен Камал театры артисткасы Ләйсән Гатауллина ачыр. Бүген ул студиябызның кунагы. Хәерле көн, исәнмез, Ләйсән. Исән, сез хәерле көн. Инде әйткәнемчә, 21 май сез тамашачыларга яңа спектакль тәкъдим итәргә телисез һәм сайлап алуның көне дә юкка гына түгел. Чөнки Камал театры өчен, бигрәк тә сезнең баш режиссерыгыз өчен бу истәлекле көн булачак. Әйе, бик дөрес. Бу көн 21 май ул безнең хәлфәбез, баш режиссерыбыз Фәрит абый Бекшәнтәевнең юбилее, 60 яшь, һәм ул инде юбилей кичәсен ясар урынына тамашачыга үзенең иҗат җимешен, спектаклен күрсәтергә тели. Һәм менә гадәттә премьера дигәч, без бит инде афишада Ләйсән премьера дип игълан күрәбез. Ә менә сезнең афишада шул кадәр кызыклы генераль прогон дип язып куйгансыз. Моны ничек аңларга кирәк? Дөрес, бу премьера түгел. Премьера киләсе сезонның ноябрендә көтелә. Бу чыннан да генераль прогон була, ягъни репетиция, ачык репетиция тамашачыга. Бу безнең Татарстан тамашачылары өчен ноу-хау дип әйтик инде, яңалык. Ләкин Мәскәүдә бу практикага инде кертелгән. Чөнки менә тамашачы килеп, ул спектакльнең тууын күрә. Бәлки аннары премьера чыккач, анда кайбер җирләр кыскартылган булырга мөмкин, кайбер сәхнәләр үзгәртелгән булырга мөмкин. Һәм хәзер инде тамашачы белән бергә репетиция була ул, шундыйрак. Әшин премьерасы кайчан көтелә? Ноябрьдә, гадәттә, Марсель абый Сәлимҗановның туган көнендә. Һәм бу премьера тулы 2 спектакльдән торачак. Әйе, без менә 21 көнне аның беренче бүлеген күрсәтәбез. Тулсынча инде киләсе сезонга. Сез куячак спектакльдә сүз илебезнең иң тетрәндергеч вакыйгалары турында барачак, бу ачлык, халык санын санау. Ә менә сез ничек уйлыйсыз, менә бу спектакль тамашачыларда кызыксыну уятыр микән? Әлбәттә, һәрбер спектакль үзенә үз тамашачысын таба, һәм бу спектакль да шулай табачак. Чөнки менә Мәхмүд Галәүнең әсәре ул татар яшәешенең энциклопедиясе кебек. Анда шуның кадәр күп гореф-гадәтләр тасвирланган, йолалар, уеннар, менә шул җыен дигән төшенчә, без аны хәзер хәтта белмибез дә. Сабан туйда ничек ул үткәрелгән, менә зифаф кичәсе, бу бик кызык, һәм менә без оныткан һәм белми торган әйберләр турында укыйсың, һәм бу бик шаккатыргыч. Хәтта менә без спектакльдә дә куябыз. Ул никахтан соң инде ир белән хатынның менә шул беренче зифаф кичәсе дип атыйлар инде. Һәм шундый кызык йолалар, ул бит инде безнең татар йолалары, без аларны белмибез. Ягъни мәсәлән, әгәр дә шул зифаф кичәсендә хатын-кыз иренең аягына баса икән, ул тормышта баш булачак гаиләдә. Һәм рымны кайтарыр өчен ир-ат шундук, әгәр дә аның аягына бассалар, шундук хатынның битенә берне бирергә тиеш инде. Һәм сез моны күрсәтәсез тамашачыларга. Без моны күрсәтәбез. Бу чыннан да ишетелмәгән инде шундый йола. Ну, ничек кенә булмасын, Ләйсән, кеше бит барыбер нинди генә тормышта яшәсә дә барыбер бәхетле булырга тели. Һәм менә сезнең героиня да Саҗидә шулай уктыр дип уйлыйм инде, шулай ук бәхет эзли торгандыр. Әйе, дөрес, минем персонажым Саҗидә, ул бик гадәти татар
кызына охшамаган. Аны ул бик көчле рухлы кыз, гел алга бара торган, хәтта иратларны да үзе белән алып бара торган. Аның кушаматы да бит ирдәүкә. Һәм ул ул бәхет тели, һәм ул аның өчен бүтән киртәләрне дә узырга әзер. Һәм спектакльнең дә төп төшенчәсе ул бәхет. Бармы ул бәхет? Әгәр безнең илдә таба алмасак, алар бит инде менә шул тентүләрдән, ачлыктан, халык санын җыюдан качып, татар халкы хәлифә иленә, Төркиягә күченә бит инде. Табып буламы аны башка җирдә? Менә шул сорауны куйган Мәхмүд Галәү, һәм без дә спектаклебездә шул сорауны тәкъдим итәбез тамашачыга. Инде безнең вазифабыз шундый, сорау куярга. Сорау куя, тамашачы җавабын үзе һәрбер тамашачы үзенең ичке дөньясына карап, үзенә ниндидер җавап табачак дип уйлыйм. Ләйсән, сез Фәрит Бикчәнтаевның укучысы һәм үзегез дә белем бирәсез булачак актерларга, булачак артистларга. Менә остазыгызның нинди матур сыйфатларын үзегезгә алдыгыз һәм укытканда нинди ысулларын кулланасыз остазыгызның? Менә Фәрит абый гел әйтә безгә, мин ничек уйнарга кирәклеген белмим ди ул. Мин сезгә аны әйтә алмыйм, мин сезгә аны өйрәтә алмыйм. Мин ничек уйнарга кирәк түгел икәнен беләм ди. Шуңа күрә сез нәрсә генә эшләсәгез дә, мин сезгә кайбер җирләрдә подсказать могу ди. Юнәлеш кенә күрсәтә алам. Юнәлеш кенә бирә алам ди. Башкасы инде үзегездән тора. Ул гел менә ул сындырмый инде кешене. Ул анарда ашырга тырыша ниндидер һәрбер кешенең төрле үзендә булган мөмкинлекләрен. Һәм без дә студентларыбыз белән эшләгәндә, Фәрит абый миңа һәм минем курсташыма Зөфәр Нурдиновка тәкъдим итте менә училищедан балаларны укытырга. Чөнки алар әле яшь, без дә яшь, бергә общий язык булсын өчен дип. Уртак тел табыр өчен. Һәм без алар белән эшләргә тырышабыз инде, укытырга тырышабыз. Аларда да иҗатны сүндермәскә, кабызырга, иҗат ялкынын кабызырга тырышабыз. Рәхмәт, килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Һәм инде әлбәттә зур актриса булып, зур остаз булып үсергә мин сезгә теләп калам чын күңелемнән. Рәхмәт, балкыгыз сәхнәдә һәм инде матур артистлар тәрбияләгез. Рәхмәт яусын. Һәм инде тамашачыларны көтеп калабыз 21 май шимбә көнне спектакльгә. Рәхим итегез. Татар халкының танылган җырчысы Ринат Ибраһимов кинәт кенә арабыздан китеп барды. Бәрхәт Баринтонлы җырчы репертуарында төрле телләрдә йөзләгән халык, эстрада, опера әсәрләре санала. Тәүге зур иҗади адымнарын Ринат Ибраһимов Татар дәүләт опера һәм балет театры сәхнәсендә ясаса, беренче видеоязмаларын җырчы безнең телевидениедә яздыра. РСФСРның халык артисты Ринат Ибраһимовның якты истәлегенә багышлап, тапшыруыбызны шул язмаларның берсе белән тәмамлыйсыбыз килә. Исән имин булыгыз. Казаным, җир йөзендә синнән матуррак шәһәрләр юбалар, мин беләм Рим, Париж, Барданым. Тик күңлем аларның берсенә генә дә алыштырмас сине, минем Казаным. Тик күңлем аларның берсенә генә дә алыштырмас сине, минем Казаным. Казаным, Казаным, булавым, болгарым, шыгырлы юлларым, тыңлаган Тукайның үтәлләп узганым. Ул бүген бакчада, металда яңгырап, киләчәкне күзли, бу минем Казаным. Ул бүген
бакчада металда яңгырар киләчәкне күзли бу минем казаным Şaçırlar şehri, sen benim kazanım. Şad yaşlık şehri, sır yıllar şehri. Şaçırlar şehri, sen benim kazanım.